Көзле күңел күзгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Әллә инде иң рәхәт елларым ерақлардан булгый куяулык. Узган гомерем озын тоелса да, бер җыр эшләренә сыярлык. Узган гомерем озын тоелса да, бер җыр эшләрендә сагынып җырларлык. Шулай диеп, җаннарны изеп җырлап, бу җырымны һәм башка җырларымны халык күңеле белән тоташтырган иҗатташ дустым Фән Вәли Әхмәтов хакында фикер алып китәрбез. Күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын сезгә тәкъдим итә Зифа Нагаева, туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Татар-башкорт эстрадасы күптән түгел зур югалту кичерде. Фән Вәли Әхмәтовның бакыйлыкка күчүенә елдан артык гомер узып китте. Аның хакында ниләр генә әйтсәк тә аз. Ул бай мирасыбыз. Ул алтын хазинәбез. Фән Вәли Әхмәтов безнең дәүребезгә килгән Ходай бүләге. Уникаль тавыш, виртуоз, баянның көмеш моңын шыңлатып, халыкка җиткерүче җан булды. Әйтәләр бит, кемнеңдер йөрәк көче үзенең көчсезлеген җиңәргә дә җитми. Ә кайберләрнең йөрәк көче меңәрләгән кешене терелтә алыр көчкә ия. Нәкъ Фән Вәли Әхмәтовның йөрәк моңы көче авыртканнарны назлады, сагышларын халыкның таратты, шатлыкларын, бәхетләрен югары итте. Без бәхетле халык. Аның заманында яшәдек һәм аның рухы белән яшибез. Бүгенге тапшыруыбыз инде 18 гыйнварда буласы 75 яшьлек юбилее уңаеннан сезгә тәкъдим ителә. Түгәрәк өстәл артында чырдашлары, кулга-кул иҗат иткән олы шәхесләребез, дуслары. Әйтеп үтәргә кирәк, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган артисты, бөтен Рәсәй авыллары татар авыллары ассоциациясе рәисе Фәнир Галимов. Шулай ук кулга-кул тотынышып иҗат итешкән дуслары, Башкортстаныбыз эстрадасына туш өлеш керткән шәп егетләребез, Башкортстанның халык артистлары Вәлид Илембәтов, Роберт Тимербаевлар кунакта. Әйтеп үткәнебезчә, бу моң юлы, халык күңеленнән үрелгән моң юлы заманыбызга сәнгати ачыш булды. Һәм бу хакта сездән дә яхшырак итеп хәтер тотып, сездән дә матуррак бүләк итеп 75 яшенә мәгънәви фикерләр йөгертү булмастыр да кебек тоела. Шулай дип чакырып алганбыз. Беренчедән, һәрберегезнең йөрәгендә кем ул? Фән Вәли Әхмәтов. Башлык Фәнир дустым, синнән. Мин соңгы елларда аның белән эшләдек. Инде Роберт белән Вәлид инде алар аның беренче көннәреннән эшләгән кешеләр. Алар инде яшь чакларын күбрәк беләдер. Ә мин инде ул олы кеше булгач, уже танылган кеше булгач, минем аның белән эшли башлаган еллар. Һәм минем әйтәсем килә, аннан кебек кеше мин үз гомеремдә шундай таба алмадым. Менә мин әле дә ул киткәннән бирле мин команда bir türlü kanat, bir yak kanat sıngan kebek. Tege iska çürgende көңелдер дә тынып китә. Үткән чакта кайдандыр үтеп киткәндә аның сөйләгән сүзләре искә төшә, ул бик җат кеше ит инде сүзгә. Һәм шушы эшләр минем үз гомеремдә, шушы аның белән очрашу безне инде аның уазигының стартері таныштырды. Әгәр дә аның стартері ватылмамса, бәлки безнең дуслыкта булмас иде, шушындый һәм шуннан башланган эш. Һәм инде бик күп еллар филармония сәхнәсе белән бәйле булды иҗат гомере шәхесебезнең. Вәлид Илембәтовка ни хакта әйтер идең дигән сорауны биреп тә тормастан фикерләрен яңгыратыр димен.
Мына 2000 еллар башында дөйім концерттарда катнаштым мен фән менен. Теге мастер шоу, анан инде юмор фестивальләрендә бер-ике концертта фән катнашты. Мына шул 2000 еллар башындагы инде залда утырган, шунда яраткан артистларыбыз, халык инде теге шул тиктем ылыгып килә торган артистларыбыз белән бергә Фән Вәли Әхмәтов тасыга. Тегеләр дә шул тиктем инде матур итеп каршылайлар, шәп ярсылар инде. Фән Вәли Әхмәтов сәхнәгә килеп сыка, халык баса. Инде Робертка караганда, Роберт белән бигрәктә дуслары әле очрашканда да әйтеп алдылар. Иң иртәрәге хәтта белүемчә танышып киткән кеше. Әйдә сүз бирик әле. Менә халык йырдарына дөрес юнәлеш бирүдә, минем уйнавымда бүгенге көндә иң беренче остазы Фән Вәли Әхмәтов дип исәпләйм. Чөнки инде ул менә уйнап утырганда, монда артык китте бит. Менә шунда оборотлар бездә моң бит инде, оборот дип атала теге. Монда артык китте, монда итмәне. Менә шуларны алып күрсәтеп миңа нитеп инде шулай итеп менә йырлашып нитеп гомер үтте инде. Менә нигезе шу булды эстрадага аяк басуның. Фән Вәли Әхмәтов минем теге беренче укытучым күп булды инде. Менә бу лидер жанрда. Сәнгать училищесында анда классика, Бах, Рахманинов фәлән түгән, анда инде тексин аларды уйный торгас үзеңнең моңны онытырга мөмкин. Ә бу фән янында син ничек моңны онытасың? Үзе моңлы кеше булган сәй. Томышта моңлы кеше. Менә гәрчә әйтсәк тә, шын-шынында моңыбызның сагында булган жан булды бит инде һәм ул алай гына да түгел, милләтебез сагында, телебезгә шул кадәр тугры, гырыф гадәтләребезгә шул кадәрле кыйбла кебек итеп халкыбызга караса да татар халкына ул бердәй итеп ике халык өчен эшләде. Ну, теге нация бүлмәйне. Миңа иң мөһиме кеше булу кирәк дип тора иде. Бер вакытта ла хүзгә хүз килешмәде булган. Бер тапкыр булды, бер хүзгә анда мин хүз әйтмәдем. Ул гына әйтте, ул белән 10 яшькә алырак бит. Мунсага алдан кирип киттек без Фәридә белән. Гастрольдә бергә йөрибез бит. Бергә йөрдек бит. Мунсага алдан кирдек тә сез концертка вакыт әз кала бит, моңа кибенергә кирәктер инде, әдрәк сәйсергә кирәк, әкренрәк кеше бит диде фән. Сезне бүтән мунчага алдан җибәрү бетте дине. Менә аның бүтән асылы шу булды дине. Башка эшләр. Инде менә әйтеп үтәсе килә, бүгенге тапшыру җанланып китте. Роберт Рәхмәт, әйдәгез шулай алып барыйк, тапшыруны рухы шатланып торсын һәм аны яратканнар аны бүтән яклап та беләләр. Һәм бигрәк тә аның шаян икәнен дә беләләр. Аның җыр сүзле икәнен дә беләләр. Ул бит сәхнәләрдән дә юмор осталары алып баручылар чыгып, сәгатьләр буе түккәндә ике сүз белән генә әйтеп куя. Яки инде теге юмор осталыгы белән берәр мисал үзенең тормышыннан чыгып теге кәҗә тотканнарына хәтлек берәр төрле юморга әйләндереп сөйләү белән халык шаккатмалы рәхәт кичеп көлеп утыра. Шуңа күрә безнең тапшыруда менә шулай җанлы рәвештә барсын, халыкка карарга да күңелле булсын. Үзебезнең дә хәтер, якты хәтер булып китсен. Инде үзе барда бик күп эшләр эшләнде. Төрле якларына керебез хәзер бергә. Минем бигрәк тә үзе барда ук аның рухы белән бәйле эшләр эшләнеп киткәне күп булды. Бу хакта әлбәттә Фәнир ишетәсе килә. Беренчедән Тальян белән бәйле. Аның шул хәтлек үзгәләнеп йөрүләре миннән соң калырмы? Миннән соң буыннан буынга күчәрме? Бу моңлар, Тальян моңнары. Әйдә сине тыңлыйк. Бу юнәлештә бик күп эшләр эшләнде. Шуннан ул теге Татарстанга күчкәндә бит инде мин Тимер Шарипович Шаллыдан квартира биреп, аны чакырган иде шушы Тальянда өйрәтергә балаларны. Ул инде теге шулай сөйләй торган балалар белән итеп карыйм, чакырып карыйм, теләүчеләр юк дигән мәгънәдә сөйләде инде ул. Бик ачынып сөйләде ул хәлне инде. Шуннан инде ул аннан да кайткачтын безнең шаранда салып кергәч инде үзебезнең якларда аны оештырып калды. Ниятер ул гармонда түгел, Тальянда өйрәтәсе килгән иде аның шушы көйләрен шушы. Юк бит менә шушыннан инде без бит инде шушларны эзләп табабыз дип Үзем җырлым дигән китереп чыгардык бит инде. Бүгенге көнгә хәтле бик сирәк бит инде уйнап җырлаучылар. Фақат бер үзем тартып алып барам ничә еллар шушы йөкне. Миндә бит инде туктап калырмындыр качандыр. Һәм минем шушы эшемне дәвам итүчеләрне күрәсем килә. Матур итеп шушы өлкәдә дәвамчыларым булсын иде дигән теләк белән инде янып йөрдем инде ничә еллар. Без шунда инде бераз таптык. Әмма ләкин нигәдер менә аның бөтен йөрәгенең авыртуы, бөтен үзенең шушы
Талияндә уйный торган кешеләр таба алмаганына. Бик сирәк ул инде менә гармон Роберт белә торгандыр инде. Ул менә мин үзем әзрәк гармонда да, баянда да әзрәк уйныйм. Талияндә уйнап карыйм, ул авыр ни. Икенче төрле бармаклар Икенче төрле салыш. бармаклар, Бармаклар икенче төрле бармаклар салыш. кирәк. Менә мен үзем дә белдерәм, ул мен инде теге нитеп, шуңа балалар шуңа кирелмәгәндер күрәсең. Аңа да үзенә бер Худайдан берилгән бер талант кирәктер инде. Әмма ничә тапкыр уздырып кала алдыгыз үзе Без сәнендә? 5 тапкыр уздырдык аны. Инде менә быел тагын без аны дәвам итәбез шушы неге буенча инде. Әмма ләкин нигәдер менә шушыны уйнап җырлаучылар бик әз. Без җырлаучылар күп, уйнаучылар да күп, баянда да уйныйлар. Әмма ләкин җырлап уйнаучы не эзләде ул үз менә шушы соңгы сулышына кадәр шушы нене эзләде инде. Балаларым да уйнамады, дей, неге сіз артист була күрмәгез дип әйтте инде, дей, хатын дей, балаларына әллә шуңа дей уйнамадылар инде дип үзе әйтәдер инде. Менә 65-тән үткәннәр уже катнашып алмый дигән нене чыгарган ик. Бүтән вакытта уллар килә торган инде. Талиян, алар күп җыелалар ди. Хәзер менә бик аз җыела Талиян хромка белән уйнап. Баянда бар ул, баянда җырлаучылар бар. Вот хромка белән Талияндә җырлаучылар, уйнаучылар бик аз. Менә ул Талияндә уйнау бик авыр дип әйттең бит әле Фәнияр. Ул улай бергә бик нык игътибар итә ине. Чөнки менә радионан тыңлаганда ла фән уйнап ибәргәс тә үзенчәлекле уйный торган. Үзенчәлекле. Мин менә теге Талиянны алып, нәмәдер ки уйный башласам, алай түгел. Син баянда уйнаган уйныйсың. Специфика. Бу баян түгел, Талиян. Кире алып уйнап, сыннап та ничектер үздереп, ничектер паузалар бар нитеп, алай уйнап булмай. Менә ул тумыштан бирелгән икән фәнгә. Ул нык булдыра ине, ул Талиянда сыннап та әйбәт уйный ине үзенчәлекле. Вәлид, бергә эшләгән еллардан хәтердә калганнарың һәм сине бигрәк тә аеруча якын иткәнлеге, ни арагызда шул хәтле нинди җылылык, сиңа карата бигрәк аеруча, аннары бит бик популяр җырыгызда бит уртак җимешләрегез булды, бергә җырлаштыгыз алар хакында да. Фән Вәли Әхмәтовты мин 2002 елдалык белән, 2002 елның майында мин әле Салават театрында эшләп йөргән вакытта Фәтих Ихсанов мине Кәтүк янында эшләргә дип сакырып китерде филармонияга. Шунда теге төшкә тиклем килгәнем, сәгать 11-ләр булды микән, 12-ләр микән. Иң тәү күргән кешем Фән Вәли Әхмәтов булды. Үзе кем булаһың, кайдан, ничек, бара шулай теге общительный үзем әйтеп әйткәндә. Шулай һөйләшеп киттек. Анан кызык сүзләрне әйтеп куя, шунда һөйләшәбез, анан икенче этажга менеп киттек. Ана бер яшь кенә малай йөрөй, Роберт Тимербаев булып чыкты. Бана бу малай бик талантлы музыкант. Әле бага Бәхтиябайлардан өйрәнергә ди. Бар китер әле баянымда дип әйтә. Анан бергә яшәгәч анан өфе юкәләрме, юкка түгелләрме Роберт уйнады. Молодец, бана үмитле егет. Менә шулай һөйләшеп киттек, һөйләшәбез, аралашабыз. Менә шуны алдан әйтеп китәм. Иң тәү күргән кешем Фән Вәли Әхмәтов иде. Иң аралашкан филармонияла эшләү, фәндән филармонияла эшләү дәврендә, Өфеле яшәү дәврендәге иң якын дусы дөресен әйткәндә мин булдым инде. Анан Роберт Тимербаев белән якын дуслар, иҗади дуслар булдык. Вәлиднең шынында әйтәсем килгәнем сандугач гомерләре. Сандугач гомерләре бит инде ул алыштыргысыз, ул шушы гомер кеше гомерләренә бер гимн кебек барып кирде. Шулай бит? Шулайдыр инде. Ул җырландыр инде әнә тиякта кул чабалар. Инде ничәме еллар буена җырланган бу җыр, аны беркемдән татырган түгел һәм башка җырларда башкалар алып җырлап карадылар аны. Җырландар. Әйе, җырладылар, күп җырлыйлар, ләкин менә берсендә үпкәләтәсе килми.
бу җырың, бу сүзләргә фән башкаруында. Әлбәттә, бу җирдә инде бу җыр Фәнир булгач, Галимов. Фәнир Галимов иҗат иткән ул җыр һәм башка бик күп җырлар фән башкаруында бүтән киң таралган мөселман дөньясы, чиктәш Татарстан, Башкортстанда гына түгел, дөнья күрделәр, халыкка якынайдылар. Фәнир, уртак иҗатта җырлар турында. Мына синап сандугач өмірлерін оланы бүтән жырларына менің ол сүттіре. Мына тыңдап қарайда бірінші тапқыр. Yok, мына бұл қырые недер жырға ұшаған. Талапсан болды. Мына бұл қырые шур жырға. Мына бұл сөз мында дұрысты ол, бұл сөз екінші жерде алырға тиіш. Или давай мына шуңа екінші. Мына шуңа енді сізді білесіздер енді. Абы сандуғаш қымырларын, әтиқатқа қалың әнкегешеліні, ол бір нәрсесін өзгертмәді мыналарының. Мына oldu da jırlap da gitti olan aşağı. Ol şunday telepşen edi de, bir kota telepşen edi. Ol Hardугас көмірлері бит, сенің менен тарышқан вақытта ядылды ол. Шул вақытта фән меге ер тексті ядырға заказ берді. Шул тексті шунда оқ менің алдымда хиңе берді. Екінші күнне шул ерді енді ижат етіп алып келді. Оланы боян біле уже жырлап та берді. Уже жырлап та қойды. Фәнир, қайсы жырынан тағын тарихи исте қалған? Теге яқта жырларығызды көп білелер, уртақ жырларына. Менен индидер тарихи бик қызықлы бірер, ұшырақ білен бәйлідер, бәлки қайсы жырының әйтіп кетеләбіз ме? Мен телим достарға мына біздің Илдар Абиузеев білен нетіп жүрейбіз Шоранда фәннің юбилейін оздырып жүрейбіз. Илдар абай bir şiir yazganda bana indi tege niye bit Ilдар абай tege megen edip bir yatırnak şu uluk şu bitinde men kıyınsana berem bitinde Ilдар абай bu mena şoşa men telim dostlarga degan jırны şiirin ne bire demin etem bu mena Ilдар абай şu termikendi mena dip özüm korkuptan etem kıyınsana bura şundan indi bir defa etmişler ikinci günü benim көңілде сразу ол жазған кіші бетінде ол нейті жазған сразу туды өзің ойлайсың енді ол туса туылмаса фән жырға тұтынса ол әрбір ненің шиғыр жазушының жыр жазушының отыла оланы жеткерлік болмаса оланы жырламайды сол енді мына маса түгел жоқ мына мен жырламаймын. Роберт, уртақ ижат нейлерінен тағын? Біз міне фән менен ол енді Монғойыр бай айтканша Монғойырлар яратайын біздің енді міне шу достық дейі көпірі бізді құтқарадыр енді фән Вәли Ахметовқа біз Вәлит менен ер жазып бердік әнкейім таңдары деген. Енді ол жерді илай теге міне жома қырында болсақ болатырғайына шунда ойнап та береміз бір куплеттен ерлай да илай мына шундай нейінде бәлкім ешіткеніңіз болғандыр ол жер сығыптан күрмені оны яптырман ол есептер ол дискіла бар мына флешкіла бар бұл флешкіда бар ма? бар шу нейде шунан %10 жыры аның болды енді біздің меңе теге біз юлда көп берініп бетінде юлда бір-бірімізді бек көп сынадық білдік шундай темаға жерлап деген Шорағұлов Рамилге шиғыр заказ айттық та тағы шул жерді ерлап қойдық саналақсын дос юлдарда әйті халық өзі рас деп Менә ижат дуслыгы турында гына да хәтта бер тапшыру кысаларына сыймас хатирәләрегез бар. Ләкин безнең мөһим тукталыш бүген ничек кенә без уйларыбызда аны терелтеп утырсак та бакыйлыкта Фән Вәли Әхмәтов үзе киткәч уйландыра, халык сагышка калды, дөнья ятимләнеп калды, тынды, бер моңга üzülде, бер тарьянга тукталды. Нинди сүзләр белән әйтсәк тә йөрәк бик әрнүле. Һәм олы рәхмәтләребезне әйтәсе килә, аны нинди генә кадерләү сүзе белән искә алган кем генә кайсы тарафта булса да, Татарстандан, Башкортстандан һәм иң мөһиме бу яклап минем халкыбызның гореф-гадәтләрен булдырып кына түгел, аның кайдан булганын, кайсы якларын сакларга кирәк икәнлеген үзенең туймазыда булдырылган бабай утарлары белән, халыкка булган хезмәте белән, халыкка матди көч биреп яшәү белән Фәнир Галимовка сокланып, рәхмәт әйтәбез бөтен халык исеменнән. Бу кызыл сүзләр генә түгел, чөнки Шоранда бик күп көч салынып, озак вакытта көтелмичә Фән Вәли Әхмәтовка
heykел куелды. Бу җирдә менә горурлыктан башлар күтәрелеп китә. Фәнил әйдәле менә тиз арада нинди шундый кешеләр табылды, нинди үзеңә син карар иттеңме, капыл гына булдымы ул уй, ләкин сине тырнап кына уеп кына торган уйлар идеме? Бу heykел бик зур рәхмәтлелек йөзе халык исеменнән, аны яраткан туган ягыннан дип әйтәсе килә. Ул Өлгештин бер атна өткәндер, наверное, күнгәннән соң Илхам дигән безнең Шаранда дустыбыз бар. Мен әйтәм, шулай дисәк ничек була микән? Әйдәле ди, Әдер абый ди, куеп карыйк әле интернетка ди моны дигән, шулай иттереп, халыктан сорап карыйк ди. Халыктан сорап карыйк ди. Heykел куярга һәм инде шушы безнең мәдәният йортына аны исем биргән Шарандагы. Без бер тәүлектә 2000-нән артык кеше шушы нигә бер генә дә кеше бар, 1-2 кеше генә булды. Калганнар һәммәсе дә шул кадәр теге уңай биреп, һәрберсе шушындый әйбәт уй дип халыкның нигә дәртләндерде. Шушы менә аны яраткан, аны белгән, аның җырларын белгән кешеләрнең шул кадәр андагы кайберләрендә укысаң да җылай укымалы. Шундый иттереп алар теге әтисенең, әнисенең шушы җырны тыңлап нитеп яшәгәненә, азакы ниләренә кадәр шундый итеп язган бик күп кешеләр булды. Алла бирсә, инде шушы мәдәният йортына да аның исемен биреп булса иде, инде белмим, инде теге бирелер дип өметләнәбез. Үзең генә түгел, фәнне генә түгел, Шаранны күтәрә, ул Башкортстанны күтәрә. Аның әниен бирү, аны бөтен дөньяда, без Австралиядә да булдык аның белән. Казакъстанда да булдык, Кытайда да булдык, икешәр тапкыр булдык. Ул һәрбер җирдә аны беләләр ди. Европада берничә илләрдә булдык без. Үзе бер дөнья, үзе бер утрау, искитәрлек. Шул әлеге минутларда шундый ахаң булдырып аласы килә. Күңелне тутырып тора торганы нинди генә сүзләр теге кайсы яктан кирсәк тә бездә әле бетмәле түгел. Вәлиткә сүз бирик тә, әйдәле фәнгә багышланган шигъри юлларны яңгыратыйк туган телдә. Тау башында ызгыр елдәр исә, тау башына менә саялар, югарынан карап дүрт тарафты тоташтырып тора каялар. Кая башындагы сая куштың һаваларга менә юлдары, канатлылар гына бул дөньяла, күтәрелә шулай югары. Югарыла оса кыйгыр бөркет, каяларда кала түбәндә. Бөркет булып дөньяларны айкап, осыл насип түгел күптәргә, бәндәләрде дәрәҗәләр түгел, күңел канаттары күтәрә. Кистең кара болыттарын йыртып, нур агыла күктән моң ява. Нурдан, моңдан, йырдан куәтлерәк, ниндәй көс бар тагын дөньяла. Кем нур алыр, кемдер эт төсләтер, ә йондызлар һаман янырдар. Буындарды, гомердәрде үтеп, мәңгелек нур булып калырдар. Көчле һәм шул тәңгәлдә генә әйтәсе килә, мәңгелек нурны дөньяга китергән Галим апаны искә алмасак бүген дөрес булмас. Минем әйтәсем килә, бәләкәй генә Хафизовка авылында туып, әтисе гармунда уйнап, Гавис абый Галим апа җырлап, шулай ук җыр сүзле афоризмнар белән генә сөйли торган Галим апа бит инде ул. Барыгыз да беләсез. Шуңа күрә әлеге шул минутларда аның да рухы шат булсын, бик рәхмәтләр сезнең исемнән дә ишеттерәсе килә. Яңгыратасы килә җиһаннарга Галим апага шул хәтле авырлыклар белән, комбайннарда шул хәтле дөнья мәшәкатьләре генә түгел, шул комбайнда ирләр тарта торган авыр хезмәтне тартып эшләп, шул йөкле килеш фән белән бит инде менә шул хәтле маҗаралар арасыннан килеп туган моң. Әти әнисен искә алсак яхшы булыр. Әйтәсе килә шул вакытта Светланага бик зур рәхмәт. Менә мәсәлән минем җырларны җибәргәндә дә, башкаларны сөйләшкәндә дә әйтә торган иде. Апаңа җибәр, Светланага җибәрегез сүзләрне, ул минем бөтен якны да карый. Ул җибәргән җырда тыңлый, барамы икәннәрендә күп вакыт күзәтә. Аннан карый, үз сүзен әйтә барыбер. Ул мин җырлаганга гына бик җырламый калды. Баксаң әле теге анекдотлар итеп бакчада ул гармунны уйный белмәгәнгә мин гаеплемен дип көрәк тотып торганга, ул аны гомер бакый шаярып һәр вакыт телгә алды. Аңа да мин шәхсән бөтен тамашачыларыбыз исеменнән безнең моң сагыбызда дөньясын вакламый, җимерми, матур итеп тапкан малларын җыйнап тоткан тормыш иптәше Светланага да сезнең исемнән
Халык исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. 3 баһадир җигет калдырган. Егетләр сынатмас дип ышанасы килә. Матур гаиләләре, оныклар күрде. Үзе дәврендә матур иттереп бакчалар үстерде. Маллар тотып ул кәҗәләрен ниләр генә сөйләнеп торган иде. Тавык чебешләр, казлар гастрольдә йөргәч мәш килеп алар белән Светланасы кайтып күрсәтеп йөрсә, бу инде яңалык, ничә бәрән-бәрәнмәгән сарыклары, кәҗәләре менә шулай яшәгән елларына да рәхмәт әйтәсе килә. Шуңа күрә Светланалар, Тәнзиләләрнең дуслыклары да иҗатны күтәргән егетләр, сезнең иптәшләрегезнең, сезнең дә Валид Илембәтовның да тормыш иптәшенең дә күтәреп, менә бергәлекнең, дуслыкның сагында торган ханымнарга рәхмәт әйтәсе килә шулай ук. Тапшыруның тагында бер асыл тәңгәле уйланып куелган алдан. Роберт, сиңа багам инде. Син искитәрлек җыр тудырдың. Башка бик күп гомерләрне үлмәс җыр итәйек дигән җырыңа бөтен җырларыңны тутырып, бөтен җырларың итәге астындагы кебек шул җырың. Һәм тагын бер җырың, мәдхия, тормыштан киткәннәргә арнаган җырың. Ул беркемдә дә андый. Минем бер иҗатчыны да кимсетәсем килми, кабатланмас. Валид Илембәтов сүзләре. Менә бит нинди асыл затлар бездә бүген кунакта. Шуның алдыннан әйтәсе сүзләрең һәм бу җырны да бүләк итеп яңгыратып куйык аның рухына, юбилеена арнап. Без гастрольдасак та, Вәлит белән бұл жерде сөйләштек тә инде, әйдәгез әле үзебезнең шәхесләребезне искә ала торган бер җыр иҗат итәйек дип, Вәлит менә шул җырын язып алды. Мин инде бүлмәгә кердем дә, шунда бит өстәлдә синтезатор тора, фән шу синтезаторның артында стена аша коробта, может йоклап яткандыр, может ялтып яткандыр. Ятып торырга ярата бит инде, зур кеше бит инде, концерт алдыннан хәлди ядыр инде. Шон Вәлит бер куплет шигырын кертеп бирделәр. Мин бер дубльдан теге алып уйнап теге шу йырлап җибәрдем шуны. Инде уйламаган җирдән теге тексты әйбәт булганда үзе йырлап тора инде. Зифанага хиласы юк инде. Аның үзенең шигыры үзенең көе бар. Шулай дип бер мәлдә ишек шагыр дип асылып китте. Фән басып тора. Тимә бул җырга бүтән җитте булды. Шул килеш калсын диде. Бер дубльда дип уйламаган җирдән теге шаярып кына утыра идек. Шул килеш калдырдык. Тизрәк әйтәм Вәлит. Икесе куплетін язалы нитәл дип шулай магнитофонга язып та куйдык шуны. Бұл тұрмышқа бірімізді мәңгілікке келмегенбіз, мәңгі қалыр заттардың исін сақта білмегенбіз. Көкке ашқан шул ендерден, йондызлардан нұрдар тама, қысқағына ғұмырдерден мәңгі Газиз халқым минем язмыш, үзе ялқын, үзе халқым. Хүсейндер, мүбәрәктер, Фәйзи ғәскәр һәм фәндәрім, Бәхтиләрім, Филүстәрім, Илфаттарым, Ишмоллалар, Үтті ташлап кетіп бармас, Өліп қалды бұл дүнияға. Газиз халқым һинең язмыш, үзе ялқын, үзе халқым. Бейік мұстай кәрімдәрім, Данлыра дигәрәйдәрім, Фәридәләр, Габдрахмандар, Назар Нәжми, Атнабайдар, Безне ташлап китеп бармас, Өліп қалды бұл дүнияға. Күңілдәргені юқ хыналар, Өліп қалды бұл дүнияға. Искиткеч күз яшьләре тыелгысыз, башка тәңгәл булса, ул тыеп та торып булмас иде. Әлдә тапшырудабыз. Роберт уш китмәле җыр икәнен тыңлаганда, язмаларда икенче төрлерәк икән әле, хәтта бүген тере тавыш белән шулай бирүең менә тетрәндереп, әпкә йоннарын калкыта һәм әйтәсе килә, арталар синең җырыңа сыймас булып күчүчеләр бакыйлыкка олы бөек дәрәҗәле шәхесләребез. Бу җырың
размерсыз булсын, ләкин тукталышы озакка булсын. Син әйткән исемлекләр, үзең исән чакта бу җырың бүтән булган Башкортстаныбыз күгендәге дәрәҗәле шәхесләргә ай нинди бүләк. Егетләр, тапшыруның шундый биеклегендә нинди мажаралы, кызыклы хәлләр генә булмагандыр. Шуларга да тукталып үтәс килә. Гостиницалар бергә төшәбез бит инде. Шам фән мин ятам 2 генә кешелек номерда ятабыз. Фәндең магнитофоны була торгайны. Веф дигән. Ул инде шулан төрле җырлар тыңлай, Илһам Шакировты тыңлай, Габдулла Рахимқуловты тыңлай, шулар тыңлап ятабыз. Ана теге йокыга тала башлай фән әйтә. Мен була айтып кына қолын нитәле аразыткага балай гына әйтәле. Вәли сүндер әле магнитофонды ди. Мин тегенән торып килеп магнитофонды хүндерәм. Bu iyi. Анда кунакка барһак, ген фәндең Талянын күтәреп йөри. Артына. Аның тирәсендә җигереп йөрисең. Аның тирәһендә. Ул инде кунакка барабыз, ул Талян уйдай. Biz program işlep aldık. Min anekdot ile bir artist bulup da tege fani lagay bulup kim bulup hüylep bitem. Şu an tege verit tege birinde şöyle Talyan'ın neyipti. Bizim o biz programı halındı bağlangan edi. Тагында борчыган мәсьәләләр бар фән белән фәнгә әйткән вакытта менә заман тапшыруларга байтак киләдер иде бит инде минем тапшыруларда юлдашта да бик күп эшләдем. Фәнир турында да, аның хакында да, радиода да. Ул элеккерәк заманда сораулар икенче төрле. Хәзер бу заманга яраклы сораулар бирәм бит инде абзыйга. Берсендә инде менә сезгә дә күчәсе, сезнең фикерне ишетәсе килү теләгендә әйтәм. Ничек заман яшьләре, заман таланты сәләтлеләр чыкканга ничек карыйсың? Фәнгә җыр моң üzülмәсме? Менә бит син бит киләсең шушы моңны сагында. Бүгенге моңга, бүгенге моңсызлыкка да карашларың ничек булсын? Бүгенге моңга нинди караш булсын? Хәзер бит артист җырламый, акча җырлый диде. Сезне ничек борчый? Фәнле заманнар кабатланырмы? Кабат фәннәр туармы безгә? Талянчылар бик күмәртәләп уйнаган балалар арасыннан да берсе генә чыгарга өмет бармы, ышаныч бармы? Бүгенге сәнгать белән үзегезнең үтеп барган сәнгать дәвренә фән күзлегеннән, үзегезнең күзлектән кыскача булса да ни дип әйтер идек әйдә? Теге элекке заманда моң булган, хәзер моң юк дип әйтеп булмайдыр бәлки. Менә элекке заманда ла бит ул теге темповой йырлар булган барыбер. Темповой йырлар бар. Уларда фәндә йырлай торган, шаян йырларда, Мәдинә, Мөккәрәмә, ана инде теге минем шигырьгә язылган юк кауып кирәген бу темповой йырлар. Менә бүгенге йырларда алып карасак, менә әле мин әйтеп үткән йырлардагы минизмнар миллилек юк. Олар ничектер интернет аша гына эшләгән йырлар бикән инде, шулай тоела. Автомат эшләгән. Автомат эшләгән йырлар. Хүзләренә инде теге сатай-бутай гына. Хәзер җырны сатып алырга кирәкми. Әдер Зифара Гаеваның йыры бар, Фәнир Галимов язган Бәтегенең йыры бар. Алар да шымгына ишетмәс белмәс дип йырлап йөриләр. Акса эшләр, ул бит акса команда. Теге клубта барып йырлай, бу клубта барып йырлай. Не йырга аптыраган көннәр шигырьне үзе яза, музыканы үзе яза башлай. Менә Сатай-бутай хүзләр белән. Менә сатай-бутай хүзләр, сатай-бутай көй, зато хатып алмай үзенеке. Менә бит. Шу бөтен ни шунан килә. Исән чакта кадерләп бетә алдык микән? Алмадыктыр шул, алмыйбыздыр шул. Шундый салкын, күңелгә төрле ягы белән кагылган, тотрыксызрак һава торышлы заманда яшибез егетләр. Тапшыру ахырында һәр берегез күңелдә булганны тамашачыгызга да, фәннең тамашачыларына да, фәнебезнең, Фәнвәли Әхмәтовның рухына да әйтеп калдырсагыз иде. Бу тапшыруга рәхмәтләр әйтеп, абзыйның рухы шатлансын. Шушы безнең шушы аның турында искә алулар. Аңа каберлекләр үзенә Аллаһ Тәгаләдән җиңеллек берсен. Шушы калган безләргә инде фатихасын берсен. Без аны һәр вакыт истә, кулдан килгәнне ул үзебез исән чакта Аллаһы бирсә барсында әллә нәрсә кирәк миңа, шул бездән Коръән кирәк, аңа хәзер шушындый аны искә алу кирәк. Бүтәне бер кирәк миңа. Менә тапшыру алганда шуны әйтәм килә. Зифа бая әйттем бит. Фәнгә табан игътибарыбыз дөрес булды микән, халкы булманы микән, кайберләр үкүдескә каладыр микән. Шуңа күрә ошо булган тапшыруны кылдырга түгел, күзгә күз карашып утырайык.
Ешарак сорашайык шәхестәр күп бездә. Тапшыруды яраталар, халык ярата, халык күрә. Менә һиңә ни бер-береңә игътибар. Менә Фән Вәли Әхмәтов рухына мирас дигән шигыремдә укыйм. Һавала йондоз атылһа, һыҙылып ҡына нуры ҡала. Кеше китһә 3 көнлөк эш йырланмаған йыры ҡала. Йыйған малын ҡалдырала, кеше китә ҡоро ғына, барыһы ҡала мирас булып, балаһына, оноғона. Бай кешеләрҙең балаһы мирас итеп байлыҡ ала, батшалардан мирас булып, балаһына тәхет ҡала. Фәнүл башҡа. Халыҡты ул моңо менән таң ҡалдырҙы. Үҙе китте мирас итеп, мәңгелеккә моң ҡалдырҙы. Фәнүл берәү, башҡа фән юҡ. Берәү генә есеме лә. Татар, башҡорт йәшәгәндә, йәшәр уның исеме лә. Соңғы 2 җырым үз өчен язылган җырланмый калды. Фәнир әйткән үкенечләргә кушып, сәламәтлеге сагында алып калып булмады дигәнгә кушып, минем дә шул җырны инде аранжировкага биргәч тә көтеп торды ул. Менә Чебоксардан кайткач та шуны алынып җырлыйм дип, шушы юлларны яңгыратып китәсем килә. Йылатып туганбыз дөньяга, йылатып китәбез дөньяны. Яшәмәсәк иде йылатып гомерне 3 көнлек кенә бит ни бары. Йылаттың да дөнья, әрниттең дә барбыр синдә яшәүләрдән туйып булмады. Сандугачкай бала дип өзелеп, таллар сайлап, оялар үрсен. Михнәтләр күрсәк тә, ни генә дисәк тә, без күрдек дөнья яктысын, балалар күрсен. Боршу заманасы, гыйбрәтләр аласы, хәүфсез булсын һәр кемнең газиз баласы. Гөрләп торсын безнең урамнарда, җырлап үтик, уйнап тальяннарда. Без йөрмәсәк, без булмасак, бер чак кемнәр йөрер безнең урамнарда. Гомер кыска, сыяр сыманушка, изгелекләр эшләп яшик туганга, дуска. Сандугачлар булыйк илләрдә, кунып сайрап яшик гөлләргә. Бар да кала, җыйган маллар кала, гөлләр чәчеп китегезләргә. Сандугачлар кебек сайрап яшик дуслар, сайрашып яшәүләр калсын сагынып сөйләргә. Җырланмый калган җыр булса да, ул моңы белән ишетелгән төсле укыган сайын шигъри юлларын һәм икенче җырның соңгы куплетын гына Светлана инде бигрәк тә фән тавышына, аның өчен бигрәк тә арнап язылган куплетлары калды гаиләсенә, әйтәсе килде җылы сүзләр шуның соңгы юлларын ишеттереп үтәсе килә тапшыру ахырында. Дулкын кара чәчләремне яз җилләре түгел инде, бураннар киткән тарап. Чәчләр агарганын тойдым, гомер үткәннәрен тойдым яуган карларга карап. Кыен чагы рәхәт чагы белән үткән гомеркәем матур, үкенечле түгел, рәхмәт моңдаш елларымнан бергә килгән дусларыма, рәхмәт сиңа җырлы гомер. Рәхмәт сиңа җырлы гомер дип үзеңә әйтәсе килә. Моңың üzülмәс моң икәнен хәбәр итәсе килә һәм ишеттереп үтәсе килә. 31 гыйнвар көнне тугандаш халыкларыбыз хәтердә саклагыз. Фән Вәли Әхмәтовның истәлегенә багышланган чара Уфа шәһәре кала мәдәният сарайында узачак. Керү ирекле булачак. Хәбәрдә булырсыз. Хәбәр итер радио, телевидение каналларыбызда, үзебездән дә ишетерсез, социаль челтәрләрдә дә хәбәрләр көтеп яшәрсез һәм без аны шәхсән дуслары бергә җыелышып, исемен дә üzülмәс моң дип атадык. Әйе, ул калдырып киткән юл üzülмәс юл, üzülмәс моң. Ә безгә ул әлеге минутларда әйтә сыман Роберт Вәлид Фәнир булай дип: яшәгез дусларым, яшәгез тамашачыларым, шулай минем кебек үзегез киткәч тә суынмас эзләр калдырып, үзләрегезгә гөлләр чәчеп, халык сезне хәтердә тотып, яшәрлек итеп, яшәп китегез дусларым дияр кебек һәм барчабыз белән дә канәгать булыр кебек. Сагындык, сагынабыз, сагынырбыз. Табындык, табынабыз, табынырбыз. Күзгә күз карашып тапшыруы ахырына якынлашты. Кадерләп яшик, яктылыкны, дөньяны, дусларны, бер-беребезнең барлыкны фанилыкта чакта. Алдагы күрешүләргә кадәр.
Ресторанно-гостиничный комплекс «Версаль» – пространство для празднования важных событий. В комплексе 6 стильных банкетных залов для любого формата торжества, корпоративы, юбилеи, выпускные и роскошные свадьбы. Просторная ухоженная территория с роскошным ландшафтом, зоны для выездной регистрации и фуршета – все продумано для идеальной атмосферы вашего дня. А комфортабельная гостиница, изысканная кухня и высокий сервис делают праздник по-настоящему завершенным. Приглашаем вас увидеть все своими глазами и обсудить детали.